Тапшыруны дәвам итәбез. Без әле генә халыкара чара турында сүз алып бардык. Бу атнаның чын мәгънәсендә халыкара мәгънәгә ия булган тагын бер вакыйгасы бар. Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулды. Бәйрәм тантаналары татарлар яшәгән һәр ил һәм төбәктә узды. Габдулла Тукайны татарлар күпләп яшәмәгән, әмма халкы, татар тарихы, әдәбияты, мәдәнияте белән таныш булган илләрдә дә зурлап искә алдылар. Татарстанда исә быел ул Казан шикләрен узып, районнарны да кулачлады. Туган яуга Кырлайга кайтты. Туган телләр елына туры килгән бу улуг юбилей быел аның мәгънәсен арттырды. Аслында милләтне, телне саклау мәсьәләсе торуын күрсәтте. Габдулла Тукай премиясын тапшыру тантанасы опера театрында милли мюзикл Алтын Казан белән дәвам итте. Премияның быелгы лауреатлары, аларның эш гамәлләре, иҗаты һәм тормыш фәлсәфәсе турында Алия Хәйретдинова. Габдулла Тукай, татарның сөйгән улы, бөек шагыйрь, милләтебез символы. Быел да Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары билгеле булды. Без аларны беләбез, алар гел безнең тормышта, әмма эчке дөньялары артык таныш түгел. Бүген шул серле ишекләрне ачып карыйк әле. Менә мин 25 еллар инде гыргыры кияүләре әле дә бара сәхнәдә, менә шушы костюмны киеп әле дә уйныйм. Татарстанның халык Россиянең от казанган артисты Дания Нуруллинаны сәхнә өчен яратылган артист димен ни дисең? Ул кояштай балкып сәхнәгә чыгуга тирә-юньне нурга төрә. Шуңамы аны Дания Нурлы дип йөртүчеләр дә бар. Гыргыры кияүләрендә Гырпинә, Казан сөлгесендә Саҗидә, сөясеңме, сөймисеңме дә Вәсилә, Зәңгәршәлдә Мәрфуга. Гайрәтле хатын ойнадым, мин ишандым. Бик яратып ойнадым. Гомумән мин эшемне яратып эшлим. 9-нчы сыйныфтан соң Казан кызы Дания Нуруллина театр училищесына керә. 2-нче курста укыганда аңа Камал театры Мустай Кәримнең Ай тотылган төндә спектаклендә шәфәк ролен тәкъдим итә. Ул чакта кызны театрның баш режиссеры Ширияздан Сарымсаков күреп ала. Мин бик тырыш идем. Менә кичкенә генә роль бирсәләр дә мин аны зур иттереп уйный идем. Ул рольне биргәч тә мин режиссерның нәрсә әйткәнен язып бара идем. Мен ят кешеләр белән аралашмыйм. Якында Меңләгән тамашачыны елаткан да, җырлаткан да Дания ул. Тукай исемендәге дәүләт бүләген аңа кабатланмас хатын-кыз образлары булдырганы өчен бирделәр. Бу исемне әле лаеклы йөртү өчен миңа яңадан хезмәт итәргә кирәк. Яңадан үземне сәхнәдә күрсәтергә кирәк. Габдулла, выходи, да, вот мы тебе дары принесли. А его нет. Менә шулай рәссам Григорий Әйдинов Габдулланы әкияте йортыннан чыгармакчы була. Бу картинаның идеясы аңа 7 ел элек килә, беренче тапкыр Кырлайда булып кайтканнан соң. 14 яшендә Григорий Әйдинов Казанның сәнгать училищесына керә. 5-легә тамамлый, укуын дәвам итәргә башта Мәскәүгә, аннан Ленинградка юл тота. 9 тапкыр имтихан бирә, иң югары балл җыя, әмма аны алмыйлар. Фамилиям ошамады ди Әйдинов. Ул Чувашиянең педагогика институтын тамамлый, барыбер рәссам була. Ул чакта кем уйлаган бит, соңрак 90-нчы еллар башында аны Мәскәүгә Борис Ельцин чакырачагын, илнең иң көчле 30 рәссамы Россия гербын ясый башлый. В ночь перед просмотром я... Мәскәүдә 2 ай эшләдек. Мин гербның 5 вариантын тәкъдим иттем. Казанга кайткач Борис Ельциннан телеграмма килеп төште. 6 рәссамның эшләрен югары бәяләү турында билгеле булды. Шуларның берсе мин идем. Это был заказ Рустема Нургалевича. И, то есть, нужна была такая презентационная книга о Татарстане и о татарах. Дәүләт бүләген рәссам, график Григорий Әйдиновка «Нефть һәм вакыт», Казан альбомы, татар әкияте дөньясы графика серияләре һәм татар дөньясы китабын сәнгатьчә бизәү өчен тапшырдылар. «Нефть» темасына ул 2012 елда Әлмәттә булып кайткач гашыйк була. Качество художника не зависит от премии. Исем алдым дип мин начаррак та, яхшырак та эшли алмыйм. Ничек бар шулай? Менә җаваплылык күпкә артты. Ни генә булса да, бу әле минем иң бөек нокта дигән сүз түгел. Яңа үрләр алдадыр дип ышанам. Тукай бүләге алып кайткан Факил Сафинны бу атнада Чаллының Көмеш кыңгырау газетасы редакциясендә кызчак җәеп каршыладылар. Ул монда озак еллар эшләгән. Алар өчен остаз да, яраткан язучылары да. Мөслимдә туып үскән егет 90-нчы елларда Чаллыга күчә. КамАЗ заводының тәгәрмәчләр цехына урнаша. Шул елларда Соңгы көз повестында яза башлый. Беренче тапкыр 90-нчы елда Таң йылдызы газетасында басылып чыккан әсәре аны язучы буларак таныта. Аны авылларда менә куймаларга ябыштырып куйган торган булганнар. Һәм инде миңа килә башлады хатлар. Сез бит безнең авылны язгансыз, сезнең безнең районны язгансыз. Факил Сафинга Тукай премиясе Гөлҗиһан повесте һәм Саташып аткан таң трилогиясе өчен тапшырылды. Соңгысы ярты Россияны әйләнеп чыкканнан соң язылган әсәр. Монда репрессия чоры тасвирлана. Әгәр дә без әсәр язып калмыйбыз икән, аны кем күрәчәк? Бүген ул менә бүген көндә
Бит менә шушы язылган әйберләр дә хәзер бит инде кайберсе 15 ел үткән, кайберсе 20 ел, кайберсе менә 3-4 ел гына үткән. 58 елдан бирле тапшырылучы дәүләт премиясе лауреатлары исемлегенә тагын 3 кеше өстәлде. Тукай сурәте төшкән истәлекле билгеләр хәзер 230 шәхестә бар. Алия Хәйретдинова, Илшат Аюпов, Марат Зайдуллин, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.